посещаем свои районы, проводим встречи с избирателями нашими, с жителями и в целом рассматриваем различные проблемы экономического развития района и так далее. И в том числе, конечно, принимаем участие в таких мероприятиях, как сегодня. Форумда катнашабыз. Қалпақ ұйышмасы форумында 9 районнан жетекшілер келген, ЗАГС бөлігі жетекшілері, Қалпақ ұйышмасы жетекшілері Хамида Қадырия Раисовна, оларға бек зор рахмет. Біздің ғаиле турында, балаларымыз тәрбиелеу турында, біздің ғадеттеріміз, традициялар турында сөйлесуге деп жиылдық. Востока Татарстана очень большие. В частности, вы уже знаете, о них объявляли, это и новый ЗАГС будет здесь построен, здесь и будет теннисные корты будут строиться и так далее, и так далее. Менә без бүген Азнакай районында инде беренче тапкыр түгел, бик күп безнең йолаларыбызга, гореф-гадәтләребезгә, татар халкының яшәешенә багышланган бик күп чаралар булды монда. Һәм аларның күбесендә катнашырга туры килде. Иң беренче мәктәпләрдә балаларны тукмаш кисәргә өйрәтү дәресләре һәм инде тегү дәресләрдә иң беренче менә шушы бергә эшчәнлек нәтиҗәсендә Азнакайда күрсәтелде безнең, Азнакайда кирип китте. Гомумән менә бүгенге безнең чарада да көньяк-көнчыгыш районнарының халыкның яшәеше, аның торышы, аның гореф-гадәтләре менә шушы темага безнең багышланган бүген. Ягына килен төшкәннән соң, әлбәттә аны егетнең әти-әнисе каршы ала, һәм инде киленнең аяк астына йомшак мендәр ташлана. Бу инде бәлки сездә дә шулайдыр. Менә бу юла шулай ук килен инде таш булып төшкән җиреңдә кал, шушындай инде тормышыңда шулай маллы булсын дип аның инде киленнең авызына егетнең әти-әнисе тарафыннан инде бал каптырылган, шулай ук инде май каптырылган. Менә бу юла бүгенге көндә дә безнең Азнакай төбәгендә дә сакланып калган һәм бүгенге көндә дә кулланыла. Бирнәләрнең өстенә килен булачак кайнана кайнатасына, кияүгә, кайын эне һәм кайын сеңелләренә, кияүнең якын туганнарына бүләкләр әзерләп салган. Һәр килен шулай итеп бирнә сандык әзерләгән. Оннан соң хатын-кыз бу сандыкта иң кадерле әйберләрен саклаган.